Кояш күтәрелеп яңа көн туганда без ипләп кенә яхшы теләкләр теләй башлыйбыз. Пышылдап яки уйда гына кем беләндер хыялларыбызны уртаклашабыз. Әйе, юл чакрымнар күп вакыт безгә дөрес юнәлеш табарга ярдәм итә. Һәм без моның өчен сәяхәтләребезгә рәхмәтле. Ә инде юнәлешләргә килгәндә ул бер сез гомер иткән җирләр халкын. Сулау, күрү, атлау, очрашу, булар барысы да бәхет эше. Кемдер аны булдыра да алмый, ә кемдер булдырырга тырыша, ә кемдер гомере буе атлый. Бу язмыш эше. Язмыштан узмыш юк дигән сыман безнең халкыбыз шул язмыш дирбегәсен тотып дөнья гизә. Һәм әлбәттә инде без алар артыннан. Хәзер без Белоруссиянең баш каласы, герой кала Минскида. Минск каласы Бөек Ватан сугышы елларында тулысынча җимерелеп беткән була. Менә 1946 елны сугыштан соң төзелеш башлана һәм ул 1958 елны тәмамлана. Хәзер менә әлеге проспект Европа илләрендә иң озын проспектларның берсе, 21 чакрымга сузылган. Әлеге төзелешләргә гомумән Белоруссия Республикасы үсешендә безнең милләттәшләребез гаять күп көч куйган. Монда яшәүче татарларга килсәк, аларның саны 8 меңгә якын. Шуларның 3 меңе 6 гасырдан артык тарихы булган җирле татарлар. Алар белән дә очраштык. Что касается о жизни нашей, о нашей религии, конечно, если вы услышали, что язык мы утратили, наши предки, то религию не утратили. И религия, которая не просто как поклонение Всевышнему Аллаху, а как живущим с тех древнейших времен по исламским законам, по Корану, дала возможность выжить и сохраниться. В каждом поселении, а это компактное были поселения татар, переселенцев, чтобы друг друга поддерживать, это же понятно. Это община, это была община. И общинная жизнь давала возможность общими усилиями построить мечеть на количество живущих там верующих мусульман. Дальше при мечети организовать школу по изучению Корана, по изучению сунны пророка, мир ему. И это образование и воспитание, естественно, поэтому давало возможность жить общинно, не разъединяться. Тарихчылар әйтүенә караганда татарлар монда 1397 елны Идел буеннан килеп урнашкан. Белоруссия җирлегендә кайчандыр 40 татар авылы булган. Аларның һәммәсендә мәчет төзелгән. Анда дин дәресләре белән бергә тәрбиягә зур игътибар бирелә торган булган. Әйе, ислам дине саклап калган Белоруссиядә гомер итүче татарларны һәр гаиләнең үз китабы булган. Анда тарих тупланган. Китаплары гарәп телендә язылган. Аннан соң поляк, белорус. Это семейная книга, религиозная семейная книга. Здесь не только пересказ различных легенд, историй религиозного направления, но и хозяйственные дела, там, и отношения с окружающей средой и так далее, и военные действия. – 1980 елларда татар оешмалары барлыкка килә. Шишмә татар-башкорт оешмасы инде 10 еллар эшләп килә. Аның башында менә әлеге гаилә торган дисәк, дөрес булыр. Белоруссиядә яшәүче татарларның күп өлеше Советлар Союзы вакытында сугыштан соңгы торгызуларда катнашкан. Бүген инде балалары, оныклары аларның дәвамчылары. 5 октябрьдә туган. Самую войну. Ул Угети белән үскән. Угети саның белорусский татарин, әнисе белорусская татарка, Эмилия Мустафовна Якубовская. Алар инде бында белорус татарлары шундай Якубовская, Жданович, шундай фамилиялар аларның. Мусульманнар телне белмиләр. Минем иремдә телне белми. Тамара Мирзахан кызы 22 яшендә Татарстанның Мамадыш районы Киек-Еркса авылыннан Минскига килә. Шунда җирле татар егете белән танышып, гаилә коралар. Жили в таком районе, мечеть рядом была,
и Малотатарская улица была, там татарские огороды были в этом месте, сейчас где этот в центре получается. Хәзер инде алар 50 ел бергә гомер итәләр, 2 бала үстергәннәр. Прожили скоро 50 лет, как мы вместе живем. Счастливы, конечно. Семья у нас, дети и внуки. Мен бақытлы деймін. Бақытлы. Хоть меңа қиын болды, қиын. Гел, мына енді мен теге ауыл қызы, мен айтам, жерде туғанмын, ауыл қызы мен. Шуның үшін бір минутта hiç unutmayayım, что мен татарка, менің ауылым. Не расстраивайся вы. Юк, үкенечле яшьләр түгел бу, сагыну. Аны һәркем җиңә алмый, ә тормыш дәвам итә. Өзімнің ауылымды яратам, кішілерімді яратам, тілімді яратам, туған жерімді яратам. Ну, Белоруссия тұрып, Белоруссияны яратам. Потому что мында менің балаларым туған, мында менің үйем, менің язбышым шундай болған, наверное. Анасы кіші бет қойда тұрса ям, мен білем, қойда тұрса ям, аның туған жері көңілінде қола. Вот что-то увидеть в малом красивое, вот это папа. Мама, конечно, она твердый характер. Все, что связано с семьей, это, конечно, вот стержень вот, с татарской стороны очень чувствуется. Где бы мы ни жили, мы всегда были дружны, а вот не только в своей семье, в своей среде, но и также и с теми, с кем общались. Благо, что мы живем в такой стране, что здесь тоже люди относятся очень толерантно ко всем национальностям и, наоборот, даже как-то всегда подчеркивают мою принадлежность. То есть как-то вот даже я чувствую такое особенное к себе отношение, скажем так даже. Хочу сказать вот отдельно бабушке и дедушке, что это огромнейшие молодцы, что я их очень сильно люблю, что таких людей просто 1 на миллион. Это просто я самая счастливая внучка. Моя бабушка, она очень храбрая. Если бы не моя бабушка, я ничему почти не научилась бы в жизни. Все благодаря ей, благодаря моим. Я не могу. Гаҗәеп кызыклы да, нечкә күңелле гаилә булды бу. Еладык та, көлдек тә. Татар мөхите җитмәү сәбәпле Тамара ханым дистә еллар элек беренче булып милләттәшләребезне туплый башлаган. Сабантуй уздырганнар, чишмә оешкан. Бір-біріміз белән очрашабыз, сабантуйлар ел сайын үткәрәбез. Ул сабантуйларны инде хәзер үткәрә остарып та беттек. Үзебездә генә үткәрмибез. Без Европа сабантуена да барып катнашабыз. Чит илләргә чакырган җирләргә барабыз. Польша татарлары белән ныклап аралашабыз. Зур нык элемтәдәбез. Германия татарлары белән нык зур элемтәдәбез. Милләттәшләребез очрашып кына калмый, татар моңын яңгыратып күңелләрне баета. Бу урында Ләйсән ансамбле хакында әйтеп китү урынлы булыр. Безнең Ләйсән ансамбленең максаты ул чит илдә яшәгәчтән үзебезнең татар моңын Беларусь халкына таныту, җиткерү. Ләйсән это, мне кажется, это родина маленькая, бәләкәй генә родина, туган як кебек ул. Күрешеп, һөйләшеп, йырлашып, җиңел булып китә. Татар коллектив Чишма. Көп ел алар белән встречаемся. Как говорится, душа тянет к общению.
к родному, татарскому языку, татарским людям. Приятно услышать, поговорить. Төрле өлкәләрдә хезмәт иткән милләттәшләребез исә булдыра алганча халкыбызның милли чараларына ярдәм итәләр. Шәхесләребезнең исемнәрен мәңгеләштерәләр. Шундый күркәм эшләрнең берсе бөек татар композиторы Фәрит Яруллинга һәйкәл кую. Без аның өчен бик шатбыз, чөнки ул һәйкәл куярга безнең хыялыбыз иде. 20 ел вакыт үткән әйе. Булдырган эшләргә ярдәм итәбез инде. 13 елдан мин бу предприятиянең директор булып эшлим. Белоруссия хөкүмәте белән язылган Паутатнефтьнең инвестицион договоры буенча эшлибез. 230 кешедән артык эшли безнең предприятиядә. Белоруссия Республикасында йөзләгән чакрым юллар уздык. Беләсезме, һәр бер җирдә Бөек Ватан сугышы елларында һәлак булганнарга багышланган һәйкәлләр затып барды безне. Менә хәзер без Дубровна районында урнашкан 10 меңнән артык совет солдаты башын салган урында. Монда шулай ук безнең татар халкының бөек шәхесе Фәрит Яруллин да җирләнгән. Халкыбызның бөек шәхсе Фәрит Яруллинның исеме безне Белоруссия Республикасы Дубровна шәһәренә алып килде. Нәкъ менә шушы җирдә, үз туган җиреннән меңнәгән чакрым арада аның соңгы сулышы өзелгән. Фәрит Яруллин 1914 елның 1 гыйнварында Казанның Суконный бистәсендә дөньяга килә. Ул татарның беренче милли балетын тудырган шәхес. 1933 елда Фәрит Яруллин Мәскәү консерваториясының татар опера студиясына укырга керә. Җырлар, романслар, инструменталь миниатюралар яза башлый. Зур күләмле әсәрләрдән виолончель һәм фортепиано өчен соната, кыллы квартет һәм симфония иҗат итә. 1937-38 елларда аның күңеленә Габдулла Тукайның Шүрәле әкият поэмасын көйгә салу теләге туа. Ниһаять, 1941 елның җәендә автор Шүрәле балетының каралама нөсхәсен балетмейстерга тапшыра һәм сәхнәләштерү эшләре башлана. Әмма балет сәхнәгә күтәрелә алмыйча кала. Бөек Ватан сугышы башлана. 1943 елның 17 октябрында Белоруссиянең Витебск өлкәсе Дубровина районында барган бәрелешләрдә Фәрит Яруллин һәлак була. Узак вакыт ул хәбәрсез югалучылар исемлегендә йөри. Кабере 40 елдан соң гына табыла. Иң мөһиме, Фәрит Яруллинның исеме яши, аның хөрмәтенә бюст куелган. Ә инде менә нәкъ шушы урында музыка мәктәбенә Фәрит Яруллинның исеме бирелгән. Билгеле без аңа уздык һәм мәктәпнең эшчәнлеге белән танышып чыктык. Это человек, который погиб в 29 лет. Все это мы ребятам прививаем, потому что наши ребята, они растут у нас на патриотизме, на героизме. Вот таких ответственных, хороших, известных нам людей. Очень хорошо брать эти, вот в данном случае, как вальс из балета «Шурале», такое произведение. Несложное, но вот эти ритмические рисунки хорошо давать детям на начальных этапах обучения для их общего развития. Музыка, она легкая, мелодия легкая, красивая. Но есть рисунки, которые я сам не играл, ритмические. Я надеюсь, что мы будем гордо носить звание имени Школы искусств Фарида Яруллина. Мы не подведем, мы обещаем.
что мы будем с гордостью, с почетом и с огромной уверенностью дальше шагать смело в будущее с новыми изменениями, которые произошли у нас в детской школе искусств. Ну и, конечно, и мы всегда будем помнить и носить с гордостью почетное звание детской школы искусств имени Фарида Яруллина. Фәрит Яруллинның Шүрәле балеты 1945 елдан алып Казанда, Мәскәүдә генә түгел, ә Советлар Союзын тәшкил иткән республика башкалалары театрларында, Болгария, Румыния, Алмания кебек илләрнең мәртәбәле сәхнәләрендә уйналды һәм уйнала. Хәзер без шушы илнең тагын бер искиткеч матур, зур тарихлы Ивия каласында. Нәкъ менә Ивиядә 500дән артык безнең милләттәшләребез җирле татарлар гомер итә. Без шәһәрнең милләтләр музеена уздык. Монда аларның тарихлары, гореф-гадәтләре һәм әлбәттә бүгенге яшәеше. Ну, понятно, что начинаем мы, естественно, с того времени, когда впервые татары появились на белорусской земле, и произошло это именно в часы правления Гедемина. Именно он как оценил татар как очень хороших воинов, которые защищали территорию Великого княжества Литовского. А вот уже наиболее такое массовое поселение татар на территории нашей Беларуси началось именно при Витовте. Также великий князь Литовский. Это он подарил эту землю предкам наших татар как благодарность за участие в Грунвальдской битве. Милли мәдәниятләр музее 2009 елны булдырылган, ул Белоруссиядә бердән-бер татарларга багышланган зал аерым кызыксыну уята ди хезмәткәрләре. Это именно те предметы, которые рассказывают историю о наших ивских татарах. Здесь можно увидеть одежду имама. Именно вот эта одежда принадлежала имаму, который пробыл на своей должности 55 лет. Инде музейның иң борынгы экспонатына келсәк, менә әлеге Ивия мәчетенең ай куелган өлеше, аңа 135 ел икән. Бу мизгелдә шул данлыклы Ивия мәчетен күрәсе килде һәм без шәһәрнең милләттәшләребез күпләп гомер иткән районына кузгалдык. Менә ул Ивия шәһәренең татарлар иң күп яшәүче урамы һәм әлбәттә инде мәчет тә нәкъ менә шушында урнашкан. Бөек Ватан сугышына кадәр Белоруссия җирендә 40 мәчет һәм инде намаз йортлары булган. Ивия шәһәрендә урнашкан әлеге мәчетнең тарихы 1882 елдан башланган. Ивиевская мечеть знаменита была по всему Советскому Союзу тем, что она единственная пережила войну, потому что некоторые мечети во время войны пострадали. Остальные мечети были просто закрыты, либо уничтожены при советской власти. И до 1997 года это была единственная в Беларуси действующая мечеть. Килеп төпләнгән җирләрендә татарлар иң беренче мәчет яки гыйбадәтханә булдырган. Милләттәшләребезнең үткәне аркылы тарих язылган. Основной датой поселения татар это 1397 год, когда из Золотой Орды, из Крыма, пришло на тогдашние земли Великого княжества Литовского, пришло войско под командованием хана Тахтамыша. И с ним пришло 50 знаменитых родов, богатых, у которых тоже свои дружины были. Расселились татары по кругу на территориях княжества. Потом, когда княжество переросло в Речь Посполитую и потом развалилось на 3 государства – Литва, Польша и Беларусь, татары как были на тех землях, проживали, так они остались. И просто у них получилось название польские татары, белорусские татары, литовские татары в разных источниках. Но это все одни и те же западные татары, которые пришли в 1397 году и по сути дела, у нас и в Польше, и в Литве у всех есть родственники, потому что, все-таки 620 лет жили так. Татары равноправные граждане республики. Даже принято считать татар государствообразующей нацией, потому что по статистическим данным, когда была Речь Посполитая, в 17 веке
на территории Речи Посполитой, это то есть Литва, Беларусь и Польша теперешняя, насчитывалось до 100 тысяч татар. По сути, в общем-то, татары пришли-то сюда, когда еще и Беларуси не было. Поэтому с белорусским народом прошли весь путь. И войны, и восстановление, и создание государства. И есть такие данные, что во время Первой мировой войны 1914 года в царской армии, в российской, было 16 генералов из белорусских татар. Не говоря уже об офицерах и солдатах. Татарлар затлы, көчле рухлы халык. Бүген дә монда гомер итүче милләттәшләребез үз яшәешләре белән игътибарга лаек. Зур булмаган төсле йортлар Беларусь Республикасында урнашкан Новогрудок шәһәренең йөзе бу дисәк дөрес булыр. Әйе, монда да безнең милләттәшләребез гомер итә. Ә инде бу шәһәрнең тарихына килсәк, ул борынгы кулъязмаларда 1040 елда искә алына. Ә инде монда яшәүче милләттәшләребезнең горурлыгы менә шушы Белоруссиядагы иң борынгы мәчет дисәк дөрес булыр. Ул 1855 елны төзелгән. Наша мечеть, единственная мечеть в Республике Беларусь, где в пятницу во время Джума намаза, в канун, когда наступает время, азан звучит громко на весь город. Слышат его все. Наши основополагающие, то есть мы татары, мы этим гордимся, что вот через столько лет, столетий мы пронесли и с гордостью говорим о том, что мы татары. Я когда бываю где-то в других странах и говорю о том, что я татарин, люди спрашивают, как вы, откуда, почему там, в далекой Белоруссии, вдруг еще до сих пор есть какие-то татары. Да, мы есть, существуем, живем, развиваемся, но все-таки и это не будет новостью, это уже доказано учеными, что стержнем, основой того, что мы остались и прошли через эти 6 столетий, является религия, ислам. Әйе, акыллы, бәрәкәтле кыйбласын табып гомер кичерә монда татарлар. Нәтиҗәдә бәхетле гаиләләр. Кайларда төпләнеп яшәсәләр дә милләтен, аның асылын онытмыйлар. Зифа Зыя кызы да ата-бабаларының мирасын саклап яши. Ул Кытайда туган, аннан Кыргызстан илә, менә хәзер Белоруссиянең баш каласы Минскида яшиләр. Ә инде Кытайда бабалары эшләп калдырган изге гамәлләр һәр вакыт аның йөрәгендә. Алар аңа үрнәк. Менің енді абабайым да шунда туылған. Бәрісі енді бай болсалар да, почему-то шунда барғанлар. Либо шу территорияда әлгі обосноваться етірге татарларны жібергенлер правительство. Шул білен барғанларым шунда әшкенлер фабрика обувная. Көп жер сатып алғанлар. Десятки тысяч гектаров, можно сказать. А потом шахта неткенлер, шахталар болған, кожевенный завод, көп маллары болған, десятки тысяч и даже больше. Шуны нетіп, шул бабайларымыз онда мәчет салғанлар, шул Құлжада. Андан соң, кейін енді после революции бәрісін алып қалғанлар енді. Енді біз енді татар бейт бәріміз. Ойламағыз, ол чиітта тұрған татарлар әліге келіп ашарларда қашарлар деп. Жоқ, ол чиітта тұрған татарларының ол рухы да нестіп, шул Қазанға, Татарстанға нетіп, сағынып, ностальгия бізде енді көп енді. 91 жылларда предприятияны башлап, әшіп, ішлей башладық. Ол предприятиемызда көп машиналар ясадық. И вот уже на протяжении почти 30 лет у нас своя фирма, которая занимается сельскохозяйственным машиностроением, и мы вместе работаем. Она мне по сей день очень хорошо помогает. Это замечательнейший человек, красавица. Я счастлив. И несмотря на то, что она много уделяла внимания общественной работе, она много участвовала в жизни Татар Республики.
И, вероятнее всего, эти медали она заслужила. Десятки наград, и медали, и ордена. В каждой медали, которую получили, даже за рубежом, есть доля ее участия, ее труда. Потому что она у меня, она инженер-экономист. Ну, а самое главное, конечно, она мой стимул, моя любовь, все мои самые лучшие чувства. Бу гаиләдән тиз генә аерыласы килмәде. Килгән кунаклар белән бергә алар монда еш була, өстәл әзерләдек. Ташкыннар килсә, ташкыннар кебек шаулашып, авылымда яшьләр үсә, туган авылым минем башымда, эй, күңелем һаман омтылашымда. Біз бүгін сізге Беларусияның милли ашларының бірісі драники деп атала. Ол өзімізше біз аны бәрәңге құймағы деп әйтәбез. Менә хәзер біз сізге шуны эшләп күрсәтәбез инде. Бу бәрәңге құймағы эшләре өчен безгә бәрәңге кирәк, суган кирәк, бәрәңге караймасын өчен әзрәк туз кирәк, он кирәк, если бәрәңгенең согы күбрәк булса өстәргә. Май кирәк инде бәрәңгене кыздырырга. Тагын бер гаҗәеп күп тойгылы, ихлас, горурлык хисләрен уятучы сәяхәт тәмам. Монда сагыш та бар. Бәлки шул хис аркасында көчебез артадыр. Без гомер-гомергә үрнәк булырга омтылабыз бит. Көчле рухлы, иманлы халкым, рәхмәт сиңа.